Көннең хәерле сәгатендә сез Татарстанның төп җир яңалыгын карыйсыз. Нәкъ шулай, башлыйк. Рөстәм Миңнеханов шимбә көнне республикада кайда һәм ни рәвештә сабан туйлары үтәчәге турында сөйләде. Әгәр дә сез бу бәйрәмне кашык кабып йөгерү, бит белән катыкка чумып тиеннәр эзләү яисә баганага менү өчен көтәсез икән, сезгә авылларга кайтырга кирәк. Чөнки шәһәрләрдә һәм район үзәкләрендә сабан туйлары булмаячак. Әмма бәйрәмнәрнең авылларда булачагы да төгәл сүз түгел. Чөнки авыл җирлекләре башлыклары сабан туйларын үткәрү-үткәрмәүне үзләре хәл итәргә хокуклы ди. Татар эстрадасында Дом 3 дип аталырлык вакыйгалар куера башлады. Ришат Фазлыәхмәтов бер генә айту инде Инстаграмда сөйгән яры Эльмира белән фотолар урнаштыра. Һәм без яшь кызның башка хатын-кызларга ни өчен ошамавын аңлап бетермибез. Һәр яңа фото куйган саен комментарийлар язырга дип өйере белән начар теллеләр җыела һәм Эльмира турында әллә нинди ямьсез сүзләр язалар. Кайберләрен укырга да теләйләнми. Менә монда инде иң кызыгы башлана да инде. Җырчы я комментарийларны чистарта, я комментарийлар язуны ябып куя. Кайча куелган фотоларны да бетереп ташлый. Менә монда башка. Ришат сөйгән ярын дөрес сөйләвенә үзе дә шикләнми микән дигән начар уй ияләшмәге. Оба. Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министры Марат Садыков атна уртасында коронавирус турында һәм республикадагы хәлләр торышына карата сорауларга җавап бирде. Интервьюдан аңлашылганча, Садыков җилкәсенә хәзер пандемия чорында сәламәтлек саклау өлкәсе белән оператив идарә итү генә түгел, фейклар һәм ялган мәгълүматларга каршы тору эше дә төшкән. Бигрәк тә ТНВ белән бизнес онлайн тырышкан. Пәнҗешәмбедә Россия интернеты икегә бүленде. Моңа кадәрге дәвер һәм пәнҗешәмбедән соңгы вакытка. Роскомнадзор Телеграмнан блокировкаларны алды. Хәзер халык тынычлап, заманча мессенджердан куллана, каналлар укый һәм чатларда языша ала. 2 ел дәвамында Павел Дуров иҗат җимеше Россия территориясендә ябылып торды. Әмма бар кеше дә блокировкалауга кадәрге чордагыча мессенджердан кулланып килде. 15 июньдә легендар җырчыбыз Әлфия Павзалованың арабыздан китүенә 3 ел булды. Әлфия апаны 2017 елда югалттык. Бу көнгә Казан, Уфа һәм Мельбурннан 6 музыкант берләшеп «Синең өчен» җырына клип ясаган. Ролик Зарина Вильданова, Зофия Камалова, Джуна Бенд, Илнар Фатыйхов, Марат Татурос, Натиера тырышлыгы белән ясалды. Тавыш яздыру һәм аны эшкәртүдә Ями Music һәм Ильяс Гафаров ярдәм иткән. Ә хәзер сезгә әлеге матур видеоролик үзеген карарга тәкъдим итәбез. Узган атнаның төп яңалыклары шушылар иде. Киләсе атнада кабат очрашабыз, соңга калмагыз.